2022 елдан президент чыршысы қаладан салага күште. Кышкы ялларны файдалы итеп үткәрү максатыннан Исәк авылында Буа якташлык җәмгыяте президенты балалар өчен чыршы бәйрәме оештырды. Her bir kişiye күңелендәме, яшәешендәме бәйрәм кирәк. Менә бәйрәм ешрак булган сайын 48. Авыл тормышы ямлырак. Авылда узган чыршы бәйрәменең Казанныкынан өстенлекле ягы да бар. Анда теләге булган һәр бала катнаша ала. Мен бүген лотереяга килдем. Монда билет алдым. Ерактан килгән ак сакаллы кыш бабай чыршы бәйрәмнәрендә еш була. Исәктә саф һавада үткәне иң әйбәте ди. Иң әйбәт авыл чыршыларының берсе биредә. 60. Балаларны котлыйсылары килсә, үземнең 60. ярдәмчеләргә, кыш бабайларга бирегә килергә чакырам, бәлки әле киләсе елга бүтән төрле программалар булыр. Монда балалар бик матур, бик ягымлы, бик сөенечлеләр. Узган ел 60лап бала килсә, быел чыршы тирәсендә әйлән-бәйлән биючеләр саны 80гә җитте. Шигырь өйрәнеп килгән бер генә бала да бүләксез калмады. 57нче санлы билет алучы хәтта кәрәзле телефон отты. Рәхмәт. Шулай ук балалар бәйрәмендә район кунаклары катнашты. Гомумән бу төбәктә бик күп чаралар якташлык җәмгыяте, авыл җирлеге җитәкчелеге, район хакимияте белән берлектә оештырыла. Белүебезчә, бердәмлектә көч. Быелда менә халыкның күңелен күтәрер өчен монда җыелдык. Лисе килә исәнлек, саулык, сәламәтлек, озын гомер. Әнә шундый изге теләкләрдән, уеннардан балалар көн салкынлыгын да сизмәде. Парланып торган кайнар пылау да саф һавада аеруча тәмле булды. Бәйрәмнәребезнең мәктәп эшендә үтә торган чыршы җанында, монда урамда тагында күңеллерәк матур инде чыршыбызда, авылыбызда бик матур. 21. Там бер кат идегә бик рәхмәт әйтәсе килә инде. Ул булышта безнең авылны шулай бастырырга инде. Кызым, сиңа әйтәм, киленем, син тыңла дигән бик мәгънәле мәкале бар халкыбызның. Әлеге бәйрәм балалар өчен оештырылса да төп асылы яшьләрнең игътибарын авылга юнәлтү. Президент чыршысы үткәрелгән Исәкнең киләчәге өметле күренә. Монда бөтен шартлар бар торыр өчен. Газы бар, суы бар, уты бар, мәчете бар. Жарты сәгать юлда бассейн, ледовый дворец, театр, стадион, нәрсә телисең. Шәһәрдә дә мондый шартлар юк, авылда торыр өчен. Шуңа күрә мин шанам һәм тырышам, Исәк авылының тарихы әзелмәсен, аның киләчәге матур булсын һәм шулай булачак та Алла бирсә. Мөршидә Җиһан, Илнур Кадыров, Буа телевидениесе ярдәмендә махсус Татарстан яңалыклары өчен.